Махсус хәрби операциядә катнашучы илдарның сөйгәне Ләйсән белән язылышу мизгелләре. Гадәттәгечә кияү костюм чалбардан кәләш ак туй күлмәгеннән. Яшьләрнең йөзләрендә сөенечле елмаю. Алар икесе дә район эчке эшләр бүлегендә хезмәт куйганнар. Илдар хәрби буларак ил өчен катлаулы вакытта читтә кала алмый. Яз көне үз теләге белән СВОга китә. Тәүге ялында өйләнергә карар кыла. Начали встречаться, потом жить сразу же. Жили мы 2 года. Жили 2 года. Решил он подписать контракт. Все-таки сказал то, что я военный, я буду служить, я буду защищать нашу родину. И как бы тяжело было, конечно, отпускать, но все нормально. Яшьләрнең бәхетле мизгелләре белән уртаклашырга якыннары район җитәкчелеге дә килде. Район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин яшь парларга бәхет һәм киләчәктә дә бергә булуларын теләде. Пусть ваша семейная жизнь будет в пример крепкой дружбы, любви. Илдар яңадан хезмәткә юл тотачак. Һәр кемдә бер теләк, кадерле кешеләрнең исән-имин кайтып, бәхетле гомер кичерүләрен телиләр. Ел башыннан Зәйнең 30 хәрби ир егете сөйгәне белән гаилә корырга өлгергән. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.